Курск су асты көймәсе фаҗигасында һәлак булган авылдашым Наил Хафизовның якты истәлегенә. Диңгез өстендәге акчарлаклар матәм көе гүя уйныйлар. Туып үскән ерак авылында әле көтеп сине туймыйлар. Өмет шаткаларын җуймыйлар. Бер урамда үскән балалар без, бергә уйнап, бергә шаярып, гармун моңнарының авазлары күңелләрдә китте яңарып. Урамнарда сине эзне эзләп, җаным йөри кебек каңгырып. Болыннарда чәчәк, матур әле, сине көтә әле көймәгән. Сәлем хаты көтә туганнарың, диңгез астындагы көймәдән. Һәм моңнарың синең көйләгән. Туган якларыңнан кошлар очар, әле җидәү, әле сигезсез. Баренц ярларына җитегез дә, авылдашлар сәламенә төреп, сылап болыннары, чәчәкләрен, диңгез өстәренә сибегез.